тәүлекнең хәерле сәгатендә мега позитив кайнар сәламнәремне юллыйм мин сезгә, хөрмәтле тамашачылар, Сер итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Бүгенге безнең Сер итеп кенә тапшыруның чыгарылышы аеруча үзенчәлекле булачак, башка форматта булачак дусларым. Чөнки бүген без сезнең белән бергәләп Тат Баш Пати проектының беренче бию бәйрәменә килдек. Әйе, дусларым. Ниһаят, башкалабыз Уфада ике бик шәп талантлы егет шундый яңа проект ачып җибәрделәр. Тат Баш Пати дип атала. Һәр атнаны алар шушы матур бинада татар башкыр җырларыннан һәм көйләреннән торган гына шундый бәйрәмнәр оештырачаклар. Һәм инде бу бәйрәмнәрнең һәр атнаны үзенең тәмле, көтелгән махсус кунаклары да булачак. Монда һәр вакыт җыр бию, уен көлке, төрле бүләкләр бүләк итү, төрле уеннар. Бер сүз белән әйткәндә, шәп, мощный бәйрәм көтә дуслар сезне. Һәм без инде әлбәттә бу бәйрәмнән сезгә репортажны эшләргә керештек, күрәсезме? Безнең кәефләр шәп! Дуслар, игътибар итегез әле, монда берсеннән берсе сылу, матур итеп, милли киемдә басып торалар безнең кызларыбыз бу инде. Әлбәттә безнең татар кызы һәм башкорт кызы. Һәм инде үзенчәлекле татар чәкчәге һәм башкорт бавырсагы. Кызлар, хәерле кичләр. Сөйләшеп китик әле, ничек кәефләрегез? Кәеф яхшы. Сез инде бүген безнең кунакларыбызны шушлай матур итеп, чәкчәкләр, бавырсаклар белән каршы алырга әзерсез? Әлбәттә. Һәм сыйларга да әзерсез? Әлбәттә. Үзегез әзерләдегезме? Төннәрегез йокысыз булгандыр инде, моны төне буена әзерләгәнсездер инде, әйме? Әлбәттә, үзебез моны пешереп алып килдек. Сезнең өчен килегез, дуслар. Һәрчак шулай матур итеп көтеп торабыз сезне. Менә дуслар, монда чәкчәк кенә ашарга да килергә әзердер күпләр, бигрәк татлы, бигрәк баллы. Хөрмәтле Сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары, сезнең каршыгызда бүгенге чараның оештыручылары. Гомумән, бу чараны уздырырга идеялар уйлап тапкан кешеләр, ике талантлы егет, сез аларны барыгыз да яхшы беләсез. Илсур Султанов һәм Җәлил Гайбадуллин. Сәлам, егетләр! Бүген без хәерле сәгатьтә, без бүген шундый энергетика бездә, безнең бүген дискотека, татар башка җырларыннан гына торган шундый бәйрәм чара. Егетләр, бу бәйрәмне оештырырга гомумән бу бит инде вакыйга дисәк тә булаймы? Безнең Уфабызда әле мондыйларны оештыручылар бик сирәк. Хәзерге вакытта сез беренчеләрдән булып, алар юк иде хәтта-ки. Аерым башкорт дискотекасы и аерым татар дискотекасы. А без менә захотели шундый менә башкорт яшьләрен, татар яшьләрен берләштереп, ничектер менә шундый идея килеп чыкты. Без үзебезгә шундый зур максат алдык, менә инде татар һәм башкорт милләтләрен берләштереп, шундый зур чаралар оештырырга, шундый күңелле дискотекалар, вечеринкалар. Менә инде бүген Бигуди клубында безнең беренче дискотека, һәм инде артабанда шулай күңелле итеп, дәрле итеп дәвам итәргә безнең дискотекаларны максат. Егетләр, кайсыгызның күңелегезгә килде мондый идея менә? Ничек сез берләштегез икегез? Уйлап бергә мондый карар кабул иттегез, мәйдә оештырыйк әле дип, ничек башланып китте гомумән? Без дә Җәлил белән күптән дуслар инде, бергә эшләгән чакларда күп кенә булды. Туйлар, юбилейлар. Урбукка кадәр барып даже. Һәм инде шунда инде бер башка уй килде, бер Уфабызда да шундый бер проект уйлап эшләргә иде дигән максат белән уйладык та инде менә пандемия вакытында. Менә пандемия беткәч тә әйдә менә алып эшләйбез, тотынабыз. Шундый проектка дип уйладык, һәм менә башладык. Аллага шөкер, безнең дискотекалар башланып китте.
Һәм бу сезнең инде тәҗрибәгездә ничәнче дискотека? Уфада бұл 5-ші, яңышмасам, һәм шулай ук безнең алда инде планнар Уфада гына түгел, ә бөтә Башкортстан буйлап та йөрергә шундый проект белән. Безнең ул булды инде уже. Башкортстанда гына түгел, план зур. Алла бирсә, Күрше өлкәләргә чыгарга. Әле чыгабыз, Алла бирсә. Екатеринбург өлкәләренә чыгарга язсын. Барысы да алда безнең. Алда булсын, алда матур эшләр, хәерле эшләр көтсен егетләр. Оештыру мәсьәләсенә килгәндәйме, иң авыр нәрсә шушындый чараларны уздыру? Әйтеп үтәргә кирәк инде, шуннан да оештырганда тулкынланасың бит инде, бу үзебезгә шундый максат алгач, барысын да уйлап эш итәбез инде, әҗәл менән һәрбер чарадан соң ултырып минусларны учитывать итеп инде һәм инде нәрсәдер өстәргә тырышып, бергәләшеп, уйлашып итәбез инде. Һәм инде иң иткәне халык булсын дип, шуңа янып киябез инде. Без бит бу чараны юкка оештырмадык. Безнең чөнки хәзер татар башкортларыбыз, алар русча әйткәндә русифицированы, дөрес әйтәм дә, алар уже үз телләрен, үз моңнарын, үз җырларын югата башладылар. Шуңа карамастан, бәлки безнең әз генә булса да өлеш керсә, без бик бәхетле булырбыз. Телне сакларга кирәк, үзебезнең милләтебезне сакларга кирәк, әлбәттә, үзебезнең сәнгатебезне үстерергә кирәк. Мин үлем егетләр, сез бик җаваплы, бик әлегесе көндә кирәкле эшне башлагансыз дип, менә сезнең һәрбер бәйрәмнәрегезгә махсус кунак булып җырчылар да киләме? Алар белән ничек менә килешәсез? Финанс яклап та бит әле барлык мәсьәләне дә чишергә кирәк. Алар башка килә. Алар безнең яклы просто. Алар сезнең кебек шулай чын күңелдән үстерергә кирәк милләтебезне, моңыбызны дип йөрүчеләрмени? Әлбәттә без аларга түлибез инде, но ансы сер итеп кенә бит тапшыруында без, шуңа ансы сер итеп калсын. Күп артистлар белән Алла бирсә киләчәктә эшләргә язсын. Алла бирсә максатлар зур куябыз инде, киләчәктә шулай Татарстаннан да күп кенә йолдызларыбызны чакырып инде Уфада зур бәйрәмнәр оештырырга дигән планнар Алла бирсә. Уфадан артистларны чакырабыз әле. Безнең бит Айдар Галимовлар бар әле. Әнвәр абый бар безнең. Марат Талгатович бар. Күп безнең бик көчле җырчылар. Ну, Татарстаннан да чакыра тырышырбыз инде. Ансы обязательно. Xayrli kechlar, assalomu alaykum hurmatli Tatbash Pati Ufaning to'g'ri do'stlari. Haydangizlar, bir-birimizni olqishlab salomlaydigan do'stlar, olqishlar bilan ketamiz. Do'stlar, olqishlar, kimlar bugun tomga qatnab biz bilan ko'nglashtirib keldi. Babladin undagi olqishlaymiz. Kimlar Tatar boshqa diskotekasi o'ylab beratalar, olqishlaymiz. Do'stlar, kimlar Rinat Rahmatullin yarata, olqishlaymiz. Hürmetli Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары, сезнең каршыгызда Татбаш Пати чарасының бәйрәменең махсус кунагы Татарстаннан килгән сезнең яраткан җырчыгыз, автор башкаручы Ринат абый Рахматуллин. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, Роза, хәерле кичләр, дуслар. Менә мин Башкортстанда бүген Татбаш дискотекасында, шуңа күрә дә салам. Biz sizin шул тиклем инде сагынып көттек, Ринат абый, чөнки Башкортстан якларында хәзер күптәннән булганыгыз юк. Әле кичә менә Алексеевка авылында дип әйтик, матур итеп концертларыгызны биргәнсез. Карап торам, күлмәкләрегезнең төсенә караганда кайфыгыз шәп, эшләрегез әле яхшы бара. Шулаймы? Нинди яңалыкларыгыз бар гомумән тормышыгызда? Ну, яңалыклар дип инде менә бу пандемиядан бераз Аллага шөкер безне җибәрделәр. Безгә бирделәр инде рөхсәт, концертлар куярга 50% белән, кая 70%, кая 50%. Шуңа күрә кичә инде без незапланированный гына концерт булды Алексеевскта. Халык Башкортстанда гомумән әйтәсем килә, тамашачы шундый ничек дип әйтим, үзенчәлекле, шундый җылы, шундый рәхәт алар белән эшләргә менә шуңа күрә дә Башкортстандагы тамашачыны гомумән яратам.
Кеше Алексеевскийда куйдык инде менә бүген. Әле мин по пути Әндәрнең концертына кирип чыктым. Аның концертын карадым Әдван Нугалиевның. Хәзер инде менә бүген дискотекада чыгыш ясыйм ала кушса. Алла берсе үзегезнең дәртле җырларыгызны әйме җырлап, теге бик дәртле җырыгыз бар бит әле сезнең. Тукта яңгырны башкарасыз бүген. Инде ул минем теге фишкинде ул минем шушы бүгенге кичәнең йомгаклау җыры булу инде. Самый соңгы җыр иттереп, мин бүләк итеп калдырам бүген. Җырлар турында сүзне башлагач, Ринат абый, әйдәгез инде без башта иҗатка кагылышлы сорауларны биреп китәсем килә. Чынлап та сез автор башкаручы. Сезнең дәртле җырларыгыз белән бер рәттән бик тә бәгырьләрне үтә үзеп ала торган җырларыгыз да бик күп. Менә шуларның үзегезнең күңелегезгә иң нык тигәне, менә үзегез дә шул җырны башкарганда хәтта җылаган чакларыгыз булдымы һәм ул нинди җыр? Ну, менә беренчесен аның картайм әле әнкәй, бу җырымны мин 95 елда яздым, үземнең әнкәйгә. Бүләк итеп ул вакытта хәзер әнкәй мәрхүм инде. Менә инде әйтәсем килә, ул дөрестән дә шул мин карыйм да үземнең клипны карыйм. Рөстәм Закиров аны дөньяга чыгарды. Үземдә карыйм да шул җырны шулкадәр җылата. Ну, икенче җыр инде ансы инде бөтен Россиядагы татарларның бәгыренә, гомеренә, күңеленә кирип калган җыр. Хәзердә аны балалар да тыңлый, тормыш китабы дигән җыр. Аның клипы да Башкортстанда төште, Уфада төшелде. Шуңа күрә әйтәсем килә, менә шул җыр белән минем бәйле 22 ел инвалидный коляскада утырган бер абзыйга багышланган җыр инде ул. Мин аның хәлен белергә бардым. Килдем янына, ул миңа сөйләште инде минем белән, үзенең зарларын сөйләде. Ринат, Ходай миңа 22 көн аяк бирсә дә, 22 генә көн ди. Мин дә шул 22 ел аяксыз яткан көннәремне 22 көндә ашамый, ичмий җырып бетердем. Менә шул минем күңелгә шулай уелып кирде ул. Ринат абый, гаиләгез турында. Бүгенгесе көндә сез бит инде белүемчә карт әти, шулай бит. Әйдәгез әле безгә гаиләгез турында сөйләп китегез, мин уйлыйм безнең Башкортстан тамашачыларына бигрәк тә кызыклыдыр дип. Тормыш иптәшегез, балаларыгыз, гаиләгез, онукларыгыз. Мин 92 елда әйләнгән инде. Без инде хатын белән җирдек, очраштык 7 ел. Ул 6нчы класста укыды, мин 9да. Менә 28 ел яшибез без. Ике кызыбыз бар, Аллага шөкер, берсе зур Саландыш, анысы Киевдә тормышта. Киевбез, кадаларыбыз, кадагыларыбыз бик шундай уңган кешеләр, шундай үзебезнең менә килә бит шулай туры килә, шиләгенә күрә, ничекләре капкачына шиләгенә күрә капкачыдылар, менә шундай искитмәле без алар белән нидә мөнәсәбәттә шундай кунакка гына җирешәбез. Аныгыбыз бар Самир, Аллага шөкер. Кичкенә кызым инде минем Регина. Ул әле 15 яшендә генә, быел 9нчы классын бетерә Алла кушса. Шуңа күрә дә кызлар инде, ну, менә мин конечно бер малай да фамилия калдырыр өчен уйлаган инде. Ну, кызлар дөрестә дә миңа кызлар якынрак. Кыз бала инде. Барыбер мен җитеп әйтим, мин аларны яратам, алар мине ярата, алар минем иҗатым белән. Минем кичкенә кыз Мәскәүләргә хәтле, Нижний Новгородларга, Уфаларга кадәр килеп җырлаган кыз бала ул. Ну, бүгенгесе көндә ул туктатты җырлауны. Мин артист булмыйм ди. Мин әтием башка направление белән китәм, мин артист булмыйм ди. Белмим, менә мин аны аңламадым, конечно, нәрсәгә алай әйтте ул. Но берләп карасаң, может, үзенең теләге шундыйдыр. Үзе теләгән юлны үзе сайласын. Анага мин берсе дә каршы килә алмыйм. Менә шул минем семьям, тормыш иптәшем Гөлшат. Гөлшат инде ул бер 18 еллар, наверное, эшләми бер кая да өйдә генә, просто өйдә домохозяйка. Сез белүемчә Буа шәһәрендә гомер итәсез. Буаны бик үземнең яраткан туган җиремне, туган авылымны нык яратам. Мин Казанда да тора алам, мин Мәскәүдә дә торарга булдыра алам. Но миңа туган, мин патриот. Мин туган җир өчен әллә кадәрдән студент вакытында да мин укыганда без поезд лазеридери укыбыйны Казанга, мин Буадан Казанга безнең поезд лазеридери самый последний поезд белән китәдерим. Сагынып, менә шул китәсе килмичә Казанга китәдерим. Инде кайтырга атна ахырында, атна сайын кайтып, атна сайын поезд белән кайтып, поезд белән китеп мәшә лазеридери. Мин патриот, мин туган ягымны яратам. Сез үзегезне бүгенгесе көндә бәхетле кеше итеп хис итәсезме? Мин бәхетле. Мин бәхетле, Аллага шөкер, исән, сау. Мин беренчедән 50 яшьлек юбилеемне үткәрдем
Үткен елда мен шатланам, менің яшьлегімде, менің бала шағымда, менің қазіргі вақытымда ничек деп айтайын шундай, гүл уважениеда, гүл хөрмәттә, ике қызым бар, тормыш иптәшем бар, яшәр урыным бар, любой вопросларны решать итәм дигән кебек. Һәм инде мин бер кайчан да уйламаган идем, бер кайчан да мин зур сәхнәдә популярный артист булырмын дип. Мин вообще уйламый идем. Мин бәләкәй чакта УАЗикта шофер булып эшләргә минем бер мечтам бар иде. Әти мине предколхозын җитте. Икенче минем желанием, мечта инде бар иде. Популярный булырга, но артист түгел, глава администрации, әллә бер заводның директоры, менә бу безнең Ринат Рахматуллин. Бер кайчан да күз алдыма китермәдем, мин теге сәхнә белән бәйләнеп, татар эстрадасының йолдызы булырмын дип бер кайчан да уйлаган булмады шундай әйберде. Менә Ходай шулай түгәрәкләде, китереп бастырды. 10 яшендә минем бер синде ни булды ул? Ситуация, әнкәй белән килдек больницага буада. Әйтмим, исемен мен бір популярный гына артист инде ул, җырчы, килеп керде, без учрыпта торабыз. Терапевт булдым инде ул, зубной булдымы, белмим. Артист керде, аны каршы алдылар, врачлар, без учрыпканы алып кирип киттеләр. Мин шунда 10 яшьлек бала уйлап куйдым. Мин әйтәм, мин дә шундый бер кайчан булса да бер популярный кеше булырмын микән? Мин дә, бу безнең Ринат бей. Давай без учрыпкына кертигәл дип, менә шу 10 яшьлек баланың Худайның теге амин дигән җиренә эләккәндер дип уйлыйм инде мин. Ишеткәндер Худай бу балага бирим, үзе теләгәнне дип, менә шунага бәйлим үземнең шул теге искә күтәрелүемнең дә менә шу. Җырлар сезнең күңелегез нинди халәттә булганда туа? Кайчан? Менә аның бармы вакыты, бармы аның табигать белән бәйләнеше? Менә ничек дип әйтим, мәхәббәт җырлары инде. Мәхәббәт җырлары теге яңа танышулар, яңа шундый теге урысча әйтәм, общениялар вакытында мәхәббәт турында җырлар туа инде. Миңа историялар килеп сөйлиләр. Үзләренең булган мен шу мәхәббәт белән бәйләнгән историяларын сөйлиләр дә, мин шулардан инде шигъри юлларга салып, җыр иҗат итәм. Инде теге урынны ауыштыру. Мин гастрольләргә чыгып китәм. Туган якны сагыну, туган җирләрне сагыну, теге үзеңнең нигезеңне, туган авылыңны сагынып инде менә шул син туган якка багышланган җырлар туа инде. Табый хәл кичерешләр, сынаулар дип үзегездә әйтеп киттегез кеше язмышларында дип әйме. Без беләбез, сез үзегездә бу тормышта бик күп сынаулар үткән кеше, бик күп юл
вакыйгалары, юл халәтләренә дә эләккән кеше. Без моны инде әлбәттә ишетә генә беләбез. Сез үзегез дә моның турында ачык итеп тамашачылар белән миңа калса бүлешәсегез киләдер. Нишләп сезнең белән шул хәтле еш була бу хәлләр? Һәм сезнең шушы хәлләрдән соң ниндидер күңелегездә, башыгызда ниндидер нәтиҗәләр барлыкка килдеме? Ышаныч бәлки арткандыр Ходай Тәгаләгәме? Менә үзегез бүлешеп китегез әле хәлләрегез белән. Роза әйтәсем килә. Мин теге мактанып әйтү түгел бу. Просто тамашачы белән бүлешәсем килә. Мин 20 авария кичергән кеше. 20 тапкыр аварияга эләктем мин. 16 машина туздырдым. Минем бер машина нормально сатылмады. Бөтенесе после аварии дип әйтәсем килә. Бу мактану түгел, бу просто әйтәсем килә. Ходай мине һаман яшәтә бу тормышта, яшәтә бу җир йөзендә. Бәлки мин инде уйлап куям, мин бу тормышта, бу дөньяда кирәктер, кирәкле кешедер дип уйлыйм инде үземчә. Аннан соң безнең менә бу аварияларны мин нәрсә белән бәйлисем килә. Әнкәй үлгәнгә безнең 4 ел була, 4 ел. Менә шул 4 ел элек әнкәйнең күмгәндә без инде сындыктан язуларын алдык инде. Язуларын үзенең васиятын калдырган әнкәй шунда язган ел. Улларым туган нигезне таркатмагыз. Өйне бикләмәгез, ишекне бикләмәгез, өйдә утны сүндермәгез, йортны сатмагыз дигән менә шундый васияты бар иде. Менә шул васиятны без үтибез. Безнең өйдә туган нигездә ут сүнгәне юк, ишек бикләнгәне юк, һәр вакытта да ул ачык. Менә шул әнкәйнең дуалары мине шушы тормышта яшәтәдер дип уйлыйм мин менә шуңа күрә. Анда уйлап карасаң, ул аварияларның бер 6-7-се 100% үлем белән инде үлә торган инде. Но Ходай мине саклый. Шуңа күрә мин беренче иң рәхмәтем Ходайыма, Аллаһ Тәгаләгә, икенче рәхмәтем инде әнкәйгә, но өченче рәхмәтем әйтәсем килә, мине яратып, мине хөрмәтләгән, минем җырларымны үзиткән тамашачыма рәхмәт әйтәсем килә. Шуңа күрә дә мин шушы дөньяда рәхәтләнеп, гөрләтеп яшим. Hello kızlar. Hürmetli televizyon korucu dostlarımız, mingə qalsa Tatbaş Pati beyramı bik qızı başlanıb getdi. Əli bizning səhnəmizdə məxsus qonaq avtor başqarışı populyar tanılğan jırçı Rinat Rahmatulin qızdırağına dərtli jırların jırlay, özü biyi rəxətlənib, ona qoşulub, əlbəttə ki, qonaqlarımız da biyilər. Benim de biyi sirinə gelib duraydı dostlarım da. Dərtli muzika, şunday atmosfera. Ушима дискотека. Siz Rinat Rahmatullinni məxsus koruya keldiniz. Mələ indi bulay көңіл ашырға ғынамы? Yox, biz bir gelip keldik. Tağın mınday beyramlar uyuşturulsa kelesizmi? Əlbəttə. Kızlar, yıldızlar. Neçik sizge bugünkü beyramның atmosferası? Bik көңіллі beyram, bik özünçəlikli, qonaqları. Bik приятно. Tağın kelesizmi bu beyramga? Обязательно. Мындай бейрамдар көбірек болсын. Нинди тілектер жеткіресіңіз келе? Оңышлар тілейм. Келешекте де шундай болып қалсын.
Ya bulmasa kirat yegidim Yollarına uze şırtıma Tegedesin ömür varım Sikirsinler oylar yıllarım Suyu parça bulan illerge O alıp baksın sine yollarım Yıldızlar küp soğanasa Maturlar küp soymasa Simsuyuna şive kuzdiye Yüzlerine kıldırıp karasa Haligi mezgillarda Tat Baş Pati bayramının sahnasında yaş talantlı yigit İskender Nasibullin çıkışın Bular gitadi dostlar. Şulay bek motor jir, bek dardli jir. Umuman bunda har bir yilga besigina kelib turaydi. Bu bayramida naq biyuga bag'ishlangan, naqda kishilarga, hurmatli tomoshachilarga kelib, shin ko'ngildan rohatlanib, bu yerga qo'shilib jirlarga harakatlanirga degan maqsadlar bilan uyushtirilgan bayram dostlar. Shuning uchun bu bayramlarga sizda rahim etdingiz. Tabiiy ko'ngil atmosfera. Hürmetli dostlar, sizin qarşınızda Tat Baş Pati çorasının tағы da bir şunday qadrli qonağı, ol endi bizning muzikant, korayist Ruslan Mulukov. Dostlar, oz siziqlab aytam. Ruslan o'zinchalikli, bilasizmi qo'siyog'i bilan? Ol sotsial chetarlarda yo'q, Instagramda da yo'q, hattoki Ruslan. Bu ne hal bu? Bu bit hozir Tatar boshqa estrada artistlarına butunlayda xos bo'lmagan hal. Shulay da bit, no. Nima satahing endi? Mana shulay kelib chiqdi endi. Tilamaysizdami? Yo'q, men Instagramda vaqtda olib endi ol. Instagram mening uchun tugul ol, Instagram. Amina o'zingizning chiqishlaringizni tomoshachilarga ko'proq ko'rsatish uchun narsalar ishlaysiz, qo'ylarda o'rnashtirasiz. Videolaringizni. Былай meni bilalar, ko'p tamadalar, neylar tigi. Biz endi shu madaniyat neyinda, o'lkasida ishlaymiz. Shuning uchun bizni ko'plar bila chaqirib turalar, Allohga shukr. Kerakisi o'zi tavaynda. Har vaqt tava. Sizin kuylaringizni bugun yaratib tingladlarmi? Biydilarmi siz motor etib ishlab o'ynaganda? Ay, rahatlanib buna Allohga shukr, har vaqt tomosha motor etib qarshi ola. Tomoshaning energetikasi shunday mana dardli toshib turganda menga o'zim ala shul teklim o'ynarga rahat bo'lib ketadi. Shunga men rahatlanib o'ynayman endi. Rahatlanib, unutilib ketam qay vaqtda. Ruslan, mana bugungi shora ul voqea desakda bo'laymi? Shunday motor proyekt birinchi odimlarini boshlab jiberdi. Izgi saatda xayr niyatda Tat Bash Pati Ufa shorasina. Bu proyektga nima tilaklar yetkazasiz kelar? Balki ularga kengaytir karakter o'zlarining aytay gündüzlerin artistlarda ko'proq chaqirga tigi yirsilargina masalan tugul endi beyusilar o'tini o'zinsalikli bir show beyusilardan turgan show deb aytaylik mekan. Shundan so'ng turli muzikantlarni chaqirga может bir balakaygina ansambldar balki milliy orkestrda chaqirgan interesli bo'lar deb o'ylayman endi men. O'zinsalikli qiziqli bo'lar endi. Yashahin Tat Bash Pati o'sishin Alloh berha. Uga Texasga atildığını tilayman. Şunun için alga. Serilip karşımdan nurlu yüzlerinden sihirlendim yinem var canım. Sinirliğinde beğerim ayırmasın Huday yuvaltıdan beruk sağlasın. Yazmışım eminim eğlendir elberim jırlamak kanımla şişmegen. Yazılar bulup girdin olsun canlarıma mehabetini saklayıp ömürgen. Yaz günleri bulup şeşek aktırıydım yazlarında ömür gözüden. Sina bulan hisim mengi yüreğimde mehabetim sönmez ömürgen. Yazmışım eminim eğlendir ellerim jırlamak kanımla şişmegen. Yazılar bulup girdin
яртысыннан артыгы узып китте. Ничек хисләр? Ничек сиңа үзеңнең оештыру мәсьәләләре барсыда тормышка ашамы? Ошыймы сиңа бәйрәм бүген? Аллага шөкер, бuna хыялланган моментлар тормышка аша, дискотека өзгөрләй, халыкның настроениесе, энергетика менә дигән, алай берса, шундый форматта инде гөрләтеп, шаулатып оештырган дискотекалар исәп. Әле син бу бәйрәмнең бернинди минус ягында күрмисеңме бүген? Әле инде ниндир минус якларын үзеңә күреп, ниндир карарлар кабул иттеңме? Әйе, әлбәттә, бүгенге инде бу клубта безнең беренче тапкыр үтә дискотека, минуслар бар, аларны инде уже икенче бәйрәмгә уйлап, эш итеп, алай берса уже икенче бәйрәмгә төгәлләп оештырачакбыз. Ә безнең очратыбызда сезгә оештыручыларга алга ныклы шанышлар белән атларга һәм бу бәйрәмнең киләчәген күреп, тоя белеп, алга таба гөрләтеп узырга насыйп итсен дигән теләктә калабыз. Рәхмәт, зур итеп рәхмәт. Алла берсә инде әйдәсез сүзләрем шул, татар, башкорт ларны берләштерергә дигән безнең хыял тормышка сыйны шайтып, үзебезнең милләтне телне онытмыйк. Шундай шараларда очрашып торыйк, бергәләп күңел ачып очрашып яшик дигән теләктә калсы килә. Руслан, менә сизбәгәндә, көтмәгәндә монда көтеп торабыз әле. Чыгышына ничек хәлләр? Әйбәт, Аллага шөкер, вообще супер. Татбашпати Уфа, ничек сиңа бүгенге атмосфера мондагы? Ну, гомумән, Уфада мондай особый энергетика дип әйтәсе килә инде. Менә монда килгән сайын теге тагы да җырласы килеп кенә тора. Шуңа күрә теге Уфа тамашасын бик яратабыз. Егетләр менә Аллага шөкер, молодцы дип әйтәсе килә. Безнең милләтне, татарларны, башкортларны саклар өчен менә шундый дискотекалар оештыралар. Шуңа күрә мин инде һәрвакыт теге поддержка гына киләм. Егетләр белән бергә менә шулай яшь артистлар инде, звездалар чакырып. Менә шулай оештырабыз инде. Әйе, миңа бик ошый. Әйе, Аллага шөкер. Киләчәгә ничек күз алдыйсың бу проектның? Киләчәге инде менә ябылган биналарда гына түгел, мен уйлыйм, җәйкәне без open air'ларда ясарбыз, Алла бирсә. Анда күз күрер инде. Топ артистларны чакырга Алла бирсә, менә теләгебез бар. Күз күрер инде, Алла бирсә. Безнең менә кулда нәрсә бар, шуны эшләйбез, Алла бирсә. Руслан, ничек уйлыйсың, менә безнең татар, башкорт халкы ни өчен әле бик аңлап бетми, бик менә килгәне дә аның әле теге рәхәтләнеп бөтенләй тулайым ял итә белми кебек тоела миңа читтән күзәткәндә генә. Оялалар малар, бик шундый ябыклар ва менә синең фикерең ничегрәк? Менә шушы дискотекаларга караганда менә. Аны ял көнендә оештырсаң, ялкында. Анда кеше күбрәк була, чөнки аларга иртәгә эшкә барырга кирәкми була. Менә әгәр дә бүтняларда эшләсәң инде, анда халык кемгәдер иртәгә эшкә, шуңа күрә кемнең ял итәсе килә, шул килә инде дип әйтәсе килә. Я була инде үзегез беләсез, күрдегез, без җырлаганда инде халык рәхәтләнеп ял итә, теге ял итә белгән кешеләр бит инде, алар бәхетле кешеләр бит инде. Шуңа күрә һәрбер кеше үзе сайлый инде, кайда барырга, ничек барырга, кем белән барырга, ничек ял итәргә шул.
Достар, иштегезме, Русланның бер сүзе айрышаны ошады. Ял итәк белгән кеше ул бәхетле кеше, шуңа күрә үзегезгә күбрәк яллар оештырыгыз, ял итә белегез. Әйме, вакыт табыгыз, мөмкинчелек табыгыз. Эш эшләгән кеше әле бәхетле булмады. Ансы да бәхетле яраткан эшеңне, мин яраткан эшемдә шул хатык гәзәтләнеп йөрим, беләсең, шул хатык бәхетлемен. Сертип кенә тапшыруын шундый чын күңелдән мин һәрвакыт алып барам. Сезнең кебек талантлы кешеләргә алып бару бигрәк тә аеруча күңелле. Тат Башпати, Уфа. Гырли бүген дуслар. Әйе, Туган тел телеканалы сертип кенә тапшыруы. Күптәннән көттем, үзе безнең баш калабызда нәкъ татар җырлары, татар көйләре уйнап торган шундый чараларны, кичен шулай барып ял итәргә, биергә, рәхәтләнеп, конкурста да катнашырга, бүләкләр утырга, әле бит әле у яклап та сезнең әйбәт бүләкләр утучылар да бар. Формат битендә үтә җырлар гына түгел, чыгышлар гына түгел, шулай ук безнең уеннар, конкурслар, розыгрышларда уйнап торабыз. Һәм инде рәхмәт әйтәс килә, зур итеп безнең спонсорларыбызга, безгә күп кенә спонсорлар ярдәм сузалар, безнең инде чараларга үзләренең бүләкләрен тапшырып торалар, шуңа күрә. Без спонсорлар эзлибез. Абыйлар, сез безгә кирәк. Давайте шалтыратыгыз яраймы? 8-927 0869 999. Бу өчен синең чын дөрес номерың булдымы, Җәлил? Нәкъ минең номер. Җәлилнең карагыз әле бүгенге образы да шундый үзенчәлекле, кепкалар киеп алган, аппактан киенгән, Исурга игътибар итсәгез, ул шундый теге строгий стильдә инде рушалатыбрак әйткәч. Бүгенге кичәне алып барам. Алай булса. Җәлил алып кайта. Әле Җәлил, әле әйтергә кирәк, дуслар, сер итеп кенә ул яңа гына әле концерттан кайтты. Алар Гүзәл Әхмәтова белән бик матур концерт оештырып, ул анда алып барып, әйме Җәлил. Менә бер бәйрәмнән бәйрәмгә генә йөри Җәлилнең бөтенләй күңелле тормыш синдә. Тормыш, рәхәт тормыш яратам. Рәхмәтлемен язмышыма, рәхмәтлемен Худайыма, әниемә, дусларыма. Рәхмәт зур итеп. Исур, син үзең чыгышлар, җырлар башкарасыңмы? Менә чыгышлар алып барасың, аңладык, үзең җырлыйсыңмы? Юк, үзем җырламыйм. Мин инде алып барам, биюш. Биеп тә алам. Алып барам, оештырам шундый чаралар, корпоративлар. Минем максат инде оештыру, алып бару. Җәлил инде безнең җырлый да, алып та бара. Музыка коралларында да уйнышлай бит. Уйнайбыз әзрәк. Нервада да уйнайбыз. Очрамадым икән син тормышымда. Бергә булу бәхетләре бары инде Ходай кулында. Мин бит сине хәзер өзелеп яратам. Өмерлеккә минеке дип үземне Хөрмәтле дуслар, безнең тамашачылар белән дә аралашуны дәвам итәбез. Менә киләсе безнең шундый тамашачыбыз, кунагыбыз, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Ничек сезгә бүгенге бәйрәм? Әйдәгез әле үзегезнең фикерләрегез, хисләрегез белән уртаклашып китегез әле. Миңа бик ошады. Мин бүген Ринат Рахматуллинны бик көтеп алганым. Яраткан җырларын бик ушым китеп тыңладым. Миңа бик ошады бүгенге кич. Кинәт кенә синең белән очрашулар бәлки язмыштыр. Спасибо, рахмәт. Инде Хөрмәтле дуслар, Тат Башпати бәйрәменнән без репортажны дәвам итәбез. Һәм инде сезнең каршыгызда шулай ук танылып килгән матур тавышлы, моңлы тавышлы егетләребезнең берсе Искәндәр Насибуллин. Хәерле кичләр сиңа, Искәндәр. Хәерле кич, Разым. Мин инде сине гел теге музыкант буларак кына күрергә күнеккән һәм бүген сине сәхнәләрдә шулай матур итеп җырлавыңны күргәч шатланып киттем. Бик матур итеп җырлыйсың да икән. Син гомумән җырчымы, музыкантмы? Кайсы күңелеңә ныграк ята? Мин үзем җырчы дип шуклыйм. Мин һәм җырлар язам, шулай ук композитор дисәк тә була. Музыкалар, көйләр. Шул. Һәм Тат Башпати бәйрәмендә син беренче тапкырмы?
Тат Башпатида мен инде Тат Башпатиның резиденты деп айтам. Без менә Җәлил, Илсур бергәләп шушы Тат Башпати оешмасын бергәләп башладык. Син оештыручы да буларак, димәк, әйме бу проектның Искәндәр, менә кайсы ягы сиңа аеруча нык оештыру мәсьәләсендә? Оештыру мәсьәләсендә инде без менә шу егетләр белән бергәләп җыелышып, сценарий төзибез, халык җыярга менә уеннар оештырабыз, шулай итеп реклама ясыйбыз. Шул вакыт бергәләп эшлибез Instagram шелтәрләрендә. Һәм син бу эштән ләззәт табасыңмы соң? Ошыймы? Ошый. Киләчәктә 5 елдан соң бу проектны син ничек күзаллыйсың? 5 елдан соң бик масштабный дип уйлыйбыз, Алла бирсә. Тат Башпатига уңышлар. Hörmətli tamaşaçılar, Tat Bashpati bəyramlarında bik yaxşı sifatlı бүләкләр белән төрле конкурслар оештырыла. Шуңа күрә бу бәйрәмгә килгәч, кем белә, сез дә үзегезгә насыйп булган яхшы бүләкне утып кайтып китерсез. Шуның өчен килегез, катнашыгыз, уйнагыз, көлегез, бейгез. Монда бик күңелле, бик рәхәт. Tat Bashpati, мең яшә! Siz sır itip kine tapşırığın karıysız. Tuğan tel tenik alanında ıslar. Ничексең, Җәлил, үзең оештырган бәйрәмдә үзең теләгән җырларыңны башкардың әле сәхнәләрдә. Ничек үзеңне хис итәсең? Кайфлар ничек? Кайфлар, как всегда, инде шәп, Аллага шөкер. Кайфлар шикарно. Арытты, но приятный ару. Шундай рахат. Синең җырларыңа килгәндә, син бит безнең әле тагын җырларны иҗат итәсең, әйме, Җәлил? Әйе. Нинди яңа җырлар әле менә яңа гына табадан төшкән җырларың белән уртаклашып китә әле тамашачылар белән? Яңа җырлар күп, алар өстендә эшлибез. Әле яңа җырларны Алла бирсә чыгарыбыз. Менә бу айда чыга бер яңа җыр. Аннары апрельдә, майда булачак яңа җырлар. Нинди темаларга аеруча яздың? Мәхәббәт. Кызлар исеме дә бар анда. Әниләр турында әлбәттә. Мәхәббәт, көнләшү турында. Шундай менә яшәү турында. Әлегә үзең әйтеп киттең, мәзрәк арытты, шундай рәхәт арыганлык дип. Арыган вакытында Җәлил кайда ял итәргә ярата икән? Өйдә, авылда, әни-әти янында, бассейнда. Миңа калса әле барлык тамашачылар да аңлап бетми шушы бәйрәмдәге рәхәт атмосфераны, әйме, татар башкорт көйләре, җырлары һәрвакыт яңгырап торганын. Шулай ук безнең артистларыбыз тере тавышка чыгып үзләренең җырларын башкарганын. Менә шушыларны җиткерәсе килә тамашачыга, әйме, Җәлил. Килегез, дуслар, монда бик рәхәт. Шулай бит, Җәлил? Күнмәсез, килегез, дуслар. Бездә возрастта бар ней 18+ һәм до 100 лет. Менә ату звонителәр, әйтәләр, менә безгә 60 яшь, безгә килергә ярый дип. Әлбәттә ярый. 60 яшь это нормально, 70 яшьтә это шәп. Килегез, апалар, абыйлар, кызлар, егетләр, көтәбез сезне. Киләсе безнең Тат Башпати булачак апрельдә. Язылыгыз безгә, безнең аккаунтка Тат Башпати Уфа, и бүтән яңалыкларны шунда ишетерсез, күрерсез. Әйе, дусларым, игътибар белән күзәтеп барыгыз. Кайсы көнне бу бәйрәм оештырыла, кунаклар аның кем була икән, хәтта ки конкурсларда оештырулар турында, нинди бүләкләр отылу турында да барлык мәгълүматлар Тат Башпати аккаунтында язылып барачак. Шуның өчен, дусларым, игътибарлы булыгыз, без сезне барыгызны да бу бәйрәмнәрдә көтеп калабыз.
тапшыруның тамашачылары. Бүген без рәхәтләнеп бейдек. Җырчыларга кушылып җырладык. Гомумән, бик күңелле итеп күңел ачтык. Тагы да үзебезгә яшәргә көч, дәрт, энергия алдык. Мин уйлыйм, Татбашпати шараларына килгән һәрбер кунак шулай үзенә рухи байлык та алачак, күңелен дә ачачак һәм рәхәтләнеп биячәк тә. Килегез, дусларым, мондай бәйрәмнәребез безнең Уфабызда булып торсын. Бу бәйрәмне оештырган егетләргә без иҗади уңышлар, илһам, көчләр телибез. Әлбәттә, инде һәрбер тамашачыга мин мөрәҗәгать итеп шундый теләкләр җиткерәсем килә. Татар башкорт моңнары киләре уйнаган бәйрәмнәр безнең баш калабызда тантана итә икән. Сез монардан читтә калмагыз, дусларым. Бүгенгә мин Роза Хайруллина сертификат тапшыруының алып баручысы. Сезнең белән сау булашам. Рәхәтләнеп, дәртләнеп, биеп, җырлап яшәгез, дусларым. Киләсе очрашуларга тиклем. Пока-пока!